Татар телен белеп, күңелемдә үстергән, кешен матурлыгын күрсәтеп, тәрбия биргән әти-әниемә, әбиләр бабайларыма багышлана. Габдулла Тукай әсәре буенча Радик Магдиев. Шуралы! Арша ягында кырлайда кара урманда. Урманда йөри кышын җәен, ул анда үзе урманны саклый. Кертми урманга, кертсә чыгармый, адаштыра, калдыра кытыкларга. Кара урман шүрәле, бармаклары ызын, тырнаклары кәкре, маңгайында мөгез, күзләре яна. Бармагыз сез кырлайдагы урманга. Кара урман шүрәле, бармаклары ызын, кәкре, тотып алса сезне урманда, кытыклый көлдертә үлгәнче. Аучылар да керми, куркалар андан, бер кем дә бармый. Былтыр гына барган, шүрәлене алдап, утын тияткән, кәкре бармакларын кыстырган. Кара урман шүрәле, бармаклары ызын, тырнаклары кәкре, маңгайында мөгез, күзләре яна. Бармагыз сез кырлайдагы урманга. Кара урман шүрәле, бармаклары ызын, кәкре, тотып алса сезне урманда, кытыклый көлдертә үлгәнче. Былтыр барды урманга, утын кисеп кайтырга, шүрәленең бармакларын кыстырды бүрәнәгә. Былтыр барды урманга, утын кисеп кайтырга, шүрәленең бармакларын кыстырды бүрәнәгә. Эх, былтыр, былтыр!